Бу шәҗәрә минем үземнең әти ягыннан, бу балаларым, үзем исән чакта балаларыма шушыны төзеп калдырайым дидем. Менә Сәгыйтдин минем карт әтием, аның 10 баласы булган, 3 хатыны булган, 3 хатыннан 10 баласы. Шушы 10 баланың берсе менә Ахияр минем әтием. Без үзебез бик күпбез. Минем әнем 13 бала тапкан, шуларның без 6 үстек. Фәндүс, Фәнисә, Индүс, Гүзәлия, Зөлбәйдә, Харис. Мин Зөлбәйдә. Шәҗәрәм менә шушы Шәрттин заты инде, бу Сәгыйтдин заты бик көчле зат. Генетика ягыннан да көчле зат, укымышлы зат. Минем барлык туганнарымда югары белем алырга омтылдылар. Әтием дә, карт әтием дә гарәпчә укый торганнары, гарәпчә язалар иде. Кайда укыганнардыр алар, шушы авылда өйрәткәннәрдер инде. Булай көчле зат. Шушы шәҗәрәне төзегәч, шуның белән авыл клубында чыгыш ясадым. Шунда үзем язган идем, инде шуны җырлап күрсәтәм. Тамырлары нык булганга күрә, һаман яфрак яра әле нәсел агачым. Минем ата-бабаларым шушы җиргә килеп утырган, ямле әри буйларында нигез ташын булдырган. Нигез ташы гомер башы кемдек киселгән урын. Иң беренче шатлык тоеп, кайгы кичергән урын. Карт әтиләр, карт әниләр яшәгән изге урын. Дусларга көлеп елмая, дошманга күзе кырын. Зарланмыйча яшәделәр, кайгыны эчкә йотып. Аусалар да аудылар, тик башларын текә тутып. Урман кисеп, җир чис тартып, иген басуларын ясаган. Үгез җигеп, җир эшкәртеп, иген иккән мал асраган. Кул белән иген чәчеп, кул белән иген урган. Көнне төне эшләсә дә, ачлы туклы яшәгән. Авыр булган заманалар, Илеш уты юк чакларда. Кич утырган шыра белән чигү чиккән таңнарда. Дошман яуы килгән чакта, арслан егет яу чапкан. Күпләре туган җиренә кире кайтмый гүрен тапкан. Итәк тулы бала белән дөнья көткән тол хатын. Шушы ачы кайгыларга ничек чыдаган халкым. Минем ата-бабаларым ирәтте ыруыннан. Сабырлыкның үрнәге син, кошым минем сандугач. Ата-баба нәселенә тап төшермәй яшәйек. Матур гореф-гадәтләрне түкмәенчә саклайык. Килгән яңа буыннарга үрнәк булып калайык. Килгән яңа буыннарга үрнәк булып калайык. Менә шушы шәҗәрәне төзегәч инде, без үскәндә бит инде Илеш утыда булмады, мәктәптә лампа белән дәрес хәзерләп укыдык, ләкин бик матур итеп язадыр идек. Туш белән черчениядән рәсем чертежлар эшләйдер идек. Тормышны яратып, шулай туганнарым белән дус булып тату яшәдек. Менә шушы әти-әниләр сөйли торганнар иде инде. Безнең бала ишле булса да, ятимнәрне бик караганнар. Аларның балаларын, менә шундый изге күңеллеләр иде әтиләрем, әниләрем, карт әтиләрем. Карт әтием корт карар иде. Бүтән елга 2 тапкыр бал суыртыр иде. Шул балны урамдагы бүтән балаларны, үзебезнең урамдагы балаларны җыеп, бал суырткач бал ашата торган иде. Ул балны ашап чыгалар да балалар, соңыннан аларны корт чага торган иде. Башта сөенеп бал ашап чыгалар, аннан җылаш китә торган иде. Менә шушы эпизодлар искә төшә дә инде. Мин уйлыйм, мин әйтәм, хәзерге заманда да шулай корт караган кешеләр урамдагы балаларны җыеп 1-2 тапкыр бал ашатсыннар иде. Ну, күршеләрем күчтәнәчкә бал бирәләр. Менә шушындай изгелек, шушы ятимнәрне карау, аларга яхшылык эшләү, ул кешедә тәрбияли, изгелек тәрбияли.
Менә шушы изгелек җирдә ятып калмый. Мин балаларыма язып калдырдым. Элеккеләрнең әйткән бүтән сүзләрен, балаларым мен әйтәм. Менә шушы элеккеләрнең әйткән сүзләрен тутыгыз, тормышта кулланыгыз. Менә изгелек җирдә ятып калмый. Калган эшкә кар ява, шундый кебек нәрсәләрне номерлап яздым. Миннән соң шушыны кулланырсыз, шушыларның һәрберсенә көннән-көн инанам. Һәрберсе дөрес. Ул гасырлар буена сыналган әйберләр. Аларның кадерен белергә кирәк. Хәзерге вакытта менә шушы улларны, картатыйымнарны, аларның әтиләрен, нәнәүләрне кире кайтарып булмый. Булган чакта аларның кадерен белергә кирәк. Аларның кадерен белергә кирәк. Бит күбесе аларның кадерен белмиләр. Алар үлгәч кенә, алар бу якты дөньядан киткәч кенә искә төшә. Шушында язылганнарны алар чыннан да шушылай итеп яшәгәннәрен күрдек тә. Ишле семьяда инде нәрсә генә була торганы? Бер өстәл, бер самовар, эленеп торган бер шкаф и агачтан эшләнгән зур турсике. Ул турсикедә барыбыз да йоклайбыз. Әти, әни, нәнә, зурнай. Аннан тезелеп китә балалар, 6-7 бала. Ишек төптәге бәләкәй сундык, тартма кебек шундый урын, аның астында сарык бәрәннәре, бер почмакта бозау бәйдә басып тора. Менә шушындай шартларда яшәдек, ләкин һәр вакыт өйдә идән буялмаган чиста булыр иде. Ишек аллары чиста булыр иде. Һәр якның үз тормышы, үз горефе, үз гадәте. Төньяк, менә без ирәктөрү, төньяк халыклары, алар табигаты бик матур, кешеләре дә начар түгел. Һәр бер кеше, һәр ырыуның үзенең гадәтләре бар, инде горефләре бар. Шуңа күрә шушыны саклап инде гадәтләрне, гореф-гадәтләрне җиткерергә кирәк киләчәк буыннарга. Башка ырыуныкыларда башкаларны да кабул итәбез инде, аларны да өйрәнәсе килә, алар турында да беләсе килә. Бигрәк тә мин башкортларны яратам. Башкортча сөйләшмәгәнмен дип күкенеп тә куям. Минең килендәшем бар, матур итеп башкортча сөйләшә. Башкорт телен яратам, йомшак ул. Йомшак аларның теле. Менә ничектер шул башкорт телен яратам. Мин ул диктантны белмәдем. Мин аның кызымнан мин сорап торам, әле рус теленнән ишеттем мин. Онлайн язырга, буладыр әлбәттә инде язырга. Мин катнашам шундый диктантларда, былтыр без нәрсәдән рус теленнән язык, рус телен яхшы беләм. Мин катнашыр идем. Белмәй калганмын. Кызыма мин әйтеп торам инде, андай диктантлар булса, мине чакыр дип. Яратам катнашырга. Мәктәптә үтә ул безнең шундый былтыр булды диктант, рус теленнән катнаштым. Бу монсын белмәй калдым, катнашкан булыр идем. Булсын, менә шушы диалектлар булсын, элеккеләрне тергезергә кирәк. Шулар белән бик тә ризамын.